Хәерле иртәләр, сезне биредә күрүебезгә чиксез шатбыз. Бик кызыклы темага аралашырга дип җыелдык без бүген. Татар никахы. Бер караганда, шундый гади генә тема кебек, барысы да аңлашыла кебек, ләкин шул хәтле күп сораулар әлеге тема буенча. Күпме эшләр башкарыла, һәркем тарафыннан бирегә җыелган. Әмма дә ләкин әле эшлисе эшләр байтак, сораулар күп һәм бүген без шушы сорауларга җавапларны бергәләп менә шушы безнең түгәрәк өстәл артында хәл итәргә тырышырбыз. Бу безнең әле беренче генә шушындый түгәрәк өстәл, әлеге безнең зур проектның башлангычы дип игълан итәсебез килә. Һәм менә без эшне шушы түгәрәк өстәлдән, беренчедән менә шушы татар никахы дигән төшенчәгә аңлатма бирүдән башларга телибез. Безнең менә шушы татар никахы дигән проектка алынуыбызның сәбәбен сөйли башласаң, ул инде күптән хыялланган хыял иде, ләкин Аллаһ Тәгаләдән вакыт нәкъ менә шушы көнгә туры килгәндер. Бик күп кешеләр хәзер куаныч, инде бу бик сөенечле хәл, туй түгел, никах туе үткәрәләр. Никах кына түгел, никах туе. Һәм шуның буенча безгә бик күп сораулар килә. Мәҗлесләрдә үзебез эшләп караган кеше буларак та, Тәртип радиосы буларак та алар нишләптер бездә иң төгәл, иң дөрес җавап булырга тиеш дип саныйлар. Бу инде кешенең ышанычын аклаганбыз дип бер яктан сөенәбез, ләкин безнең әле аның кадәр үк багажыбыз, аның кадәр гыйлемебез бу өлкәдә аларга җавап бирерлек юк. Шуңа күрә, чыннан да, нинди булырга тиеш соң ул бүгенге көннең татар никахы? Бу милли гореф-гадәтләрне дә истә тотып, дин ягыннан да бөтен шартын туры китереп, алтын урталыкны табып, ниндидер бер ярдәмлек булырга тиеш бит безнең Татарстан кешеләренә шушы бәйрәмне, мәҗлесне, бөтен кешенең тормыш башы бит инде, үткәрү өчен дигән уй белән без инде шул татар никахы дигән проект әзерләргә булдык. Газиз дин кардәшләрем, әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бик зур рәхмәт оештыручыларга, бик кирәк, бик матур бүген бер тема күтәрелгән инде Алланың рәхмәте белән. Теге аның никахның, теге татар никахы нинди була диеп, ул безнең күзлектән караганда бер төрле булырга мөмкин инде, яшьләр икенче төрле булырга мөмкин. Менә бүген татар никахында татарча барылып, татарча барырга тиеш дип әйтер иең. Безнең татарча белми торган яшьләребез дә кавыша, ул вакытта бу урыс никахы дип әйтергә кирәк була. Менә ул якта бар бит инде. Менә кызганычка каршы, әтисе татар, әнисе татар, татарча белми. Татар булсалар да татарча белмәүчеләр дә бар. Без бит инде иман китерсәк, катнаш никахны да укырга тиеш. Анда да менә, әлбәттә, ул теге безнең үзебезчә, татарча матур иттереп, шулай татар телендә ул барырга, башкарылырга, аңлатылырга тиештер дип уйлыйм инде мин. Аракысыз туйлар диеп сөйли торгач, минем үземә дә бик күп алып туры килде инде, аракысыз да туй алып барырга кирәк, туй алып барып булуын исбатларга кирәк иде 90нчы елларда. Менә бүген инде Аллага шөкер, күп кеше моңа ышанды инде, аракысыз туйны алып барып була дип. Әгәр инде мин үзем менә теге коры туй гына булганчы, никах белән туй бергә кушылып барса, ул ничектер эчтәлеклерәк, күңеллерәк була, анда җыелган кешегә вәгазь дә була дип, үзем шулай саныйдыр инде. Әмма менә кафеларда зур кеше белән үткәргәндә милли үзенчәлекне бик саклап булмый бит инде. Мин үзем менә никах өйдә үтәргә тиеш дип саныйм инде, ул гаилә бәйрәме бит инде. Менә якын туганнар килеп, танышып, киленне күрсәтеп, монда бит инде әзрәк аның өйгә керткәндә йолалары да бар ие, менә хәзер кафеларда булгач, менә ул өйдә үткәргәндә бер төрлерәк ул. Кафеларда үткәргәндә милли үзенчәлекне саклау җайсызрак инде. Туй белән никахны бергә кушып, йөзәр, икешәр йөз кеше чакырабыз. Анда алып баручыны, аның я дин буенча бер мәгълүматы булмый, я ул теге намаз укымый торган кеше була. Ул менә иң беренче ничә минутта укыйсың дип сиңа кычкыра ул. Анда бит инде кеше никахка җыелган, шоу карарга җыелмаган бит инде. Аның теге уен күкесе дә шул семья темасында булырга тиеш. Аның теге нәсихәте дә булырга тиеш. Ул теге андагы кешеләрне тилертеп утырткан гына түгел бит инде. Менә менә бу яклары кайвакыт теге я күренекле бер җырчы, я күренекле кем дип чакыралар. Аның дин буенча бөтенләй мәгълүматы юк. Ул инде кайчан бетерер микән бу хәзрәт дип көтеп тора да, теге 20 сум, 20 сәгатьтән соң, ул 20 минуттан соң, я ярты сәгатьтән соң, 12:45 минуттан инде бу шайтан туена әйләнеп китә. Моның тегесе генә менә гаилә дигән мәгънәсе булырга тиеш дип саныйм. Ак калфакта шушы эшли башлагач, без төрле өлкәләрдә, Ак калфак безнең бик күп оешмалар, 2600 дән артык бүгенге көндә, менә кичә генә берәү оешты, Төмәндә тагын Нур дигән оешмабыз оешты. Новосибирскийда яңа гына бер оешмабыз тагын ачылып китте. Һәм менә алар белән без аларда электән никахлар татар дөньясында татар кешеләр ничек булган, шуны җыя башладык. 15нче елда Башкортстан ягыныкын менә шушындый китабыбыз да чыкты. Монда бик күп. Ул никах дибез без. Никах бит ул, без уйлыйбыз аны, килде дә бүген, егет белән кыз каяндыр кайтып төштеләр дә, тиз генә әти-әнисе әзерләнде дә, никах укыттылар да, шуның белән бетте китте дип уйлыйбыз. Ул алай гына түгел. Никах ул ярәшүдән башлана. Һәм аклану дигән бар, һәм ярәшү дигән бар. Аклану бөтенләй икенче әйбер, ә ярәшү бөтенләй икенче әйбер. Аклану ул әле синең егетең дә күренми, беркем дә күренми, кияү ягыннан ниндидер туганы, җор телле, матур телле, уенын-чынын бергә кушып сөйләшә торган, кешенең күңелен күрә торган кеше булса, икенчесе бөтенләй читтән алынган кеше дә булырга мөмкин. Алар кыз йортына киләләр. Кыз йортына килгәч, монда инде сөйләшү була, менә сез безнең егетебезгә кызыгызны бирәсезме? Нинди калымнар, нинди чыгымнар, бөтенесе сөйләшкәнче, менә бу аклану була. Әгәр дә әти-әни риза булса кызны бирергә, шул вакытта гына кызның кыз ягыннан ак сөлге бирелә. Һәм ак сөлге алып кайтып кителә. Һәм коймасына егетнең эленә. Әһә, диләр, шул-шул нинең малае өйләнә икән. Менә бу хәзерге вакытта да сакланып калган безнең ул ни бик күп җирләрдә, бигрәк тә Самара якларында хәзер дә бар. Сөлгене үзләре кызлар чикмәсә дә, кешедән чиктереп алалар. Ык буеның үзенең Ык буе, менә без әйтәбез бит, татар авылларының тарихларын өйрәнү, мәсәлән, әйтәбез инде, аларда йолалар да, гореф-гадәтләр дә бер төслерәк. Менә Ык буеның монда безнең керде, нинди йола, гореф-гадәтләре булган. Шуңа күрә һәм инде менә кыз белән егетне бу менә никах туе, ул әзерли тормышка. Никах туена ул нәрсәне әзерли? Кыз ягыннан мендәрчеләр була, ястыкчылар булган. Ягъни бу нәрсә дигән сүз? Бу ястыкчылар, мендәрчеләр, кызга мендәр әзерләүчеләр бергә әти-әниләре белән, мендәр тутыручылар, аларны чистартучылар карап, аннан мунча ягучы аларның җиңгәсе булган. Менә, мәсәлән, кыз кеше никах булганчы үзен мунча кертә торган булганнар. Бик саклап кына. Мунчачы кызлар булган, килен белән бергә, җиңгәсе белән алар мунчада юындыра һәм шуннан соң өч көн кала, егет килгәнче өч көн кала бу мунча ягылып ул керә торган булган, мунчаны бикләп куя торган булганнар. Ни өчен бикләп куялар? Монда ырым-шырым кермәсен, пычрак әйбер кермәсен, теләсә кем кермәсен. Егет белән кыз кергәнче, иң беренче кеше аяк басканчы тыныч вакытта егет мунчасы, ягъни кыз белән егет мунчасы булган, мисал өчен. Һәм аннан соң менә башка туганнары кергәннәр. Башта егет ягы туганнары. Моны сөйләсәң бик озакка сузыла, бик күп, бик кызыклы әйберләр бик күп безнең. Һәм егет алып киләсе калым да, менә хәзер әйтәләр бит калым, әйдә берәр йөзек бүләк ит инде шунда, әгәр дә берәр, әй мәһәр, калым да дип әйтәләр, мәһәр дә дип әйтәләр, кайда калым дип әйтәләр, кайда мәһәр дип әйтәләр. Һәм шулай итеп кенә биреп куялар. Ә ул вакытта күпме әйбер әзерләнгән. Егет ягыннан сандык килгән бит. Тутырылып сандык килгән. Хәзер бит кыз ягыннан килгән сандык дибез. Электән егет ягыннан да сандык килгән. Әйтәм бит, кызыклы бик күп әйберләр бар. Әлбәттә, мин Җәлил хәзрәт белән килешәм. Никах мәҗлесе ул бер, ул әлбәттә кыз ягыныкы. Ул гомумән безнең менә тәртипләрнең берсе, сакланырга тиешле тәртипнең берсе, никахсыз ата-ана үзенең кызын башка җиргә биреп чыгара алмый. Бу ата-ананың йөз аклыгы. Ата-ана, кызның ата-анасының йөз аклыгы. Йөз аклыгы дигән вакытта, Ул әле кызны алып киткән ир-ат нәселенә нәселе алдында зур бер бурыч та куела. Сез бит безнең кызыбызны шушылай итеп алып киттегез дигән, менә ниндидер бер төрле тормыш булгач, яшәү дәверендә тавык та, безнең халыкның әйтә торган бер җөмләсе бар бит инде, гаилә булгач, тавык саба, савыт-сабасы була, савыт-сабасы булгач, аны ул шауламый тормый, бәрелми тормый дип. Менә шушы бәрелгән вакытларда никахың дигән җөмлә, сез бит шулай дип киттегез дигән ата-ананың дулап түгел, ниндидер бер төрле шартлы булмаса да, ләкин эчтәлекле сорауны бирү мөмкинлеге бар. Бу да никахка бәйле. Аннан никахка тагын нәрсәләр хас? Менә кафеда үткәргән вакытта без бик күп никахка бәйле ышануларыбызны, әлбәттә, ул юкка гына чыга. Ул бик табигый юкка чыга. Ул ышанулар һәрбер төбәкнең үзенеке. Мәсәлән, мисал өчен, мишәрләрдә, бигрәк тә Нижгар мишәрләрендә, бигрәк тә Мордовия мишәрләрендә, бигрәк тә Белозерьеда, һәм инде анда бар Кривозерьесы бар аның, Белозерьесы бар. Белозерье инде ул шактый шәригать кануннары белән яшәп ятучы, ятучы авыл. Аларда элек никах алдын, никах барышында су куйганнар. Ул суны эчерткәннәр, әле генә барлыкка килгән, әлеге генә әйе, мин риза, әйе, мин риза дип, Аллаһы Тәгаләнең, Мөхәммәд пәйгамбәрне тану сүзләреннән соң, егет белән кыздан ризалык алганнан соң, кызның инде, әлбәттә, чәчен сүткәннәр, аны икегә ярып үргәннәр. Әлбәттә, бу гадәтләр алар төшеп калды. Казан артында, мәсәлән, хәтта менә без кияүгә чыккан вакытта, без кияүгә чыккан вакытта әле авылыбызның теге традициясе нигезендә сакланып калган, ул 80 нче елларның ахырлары, традицияләр нигезендә сакланып калган муллаларыбыз бар иде, алар теге хәзерге шикелле нинди дә булса мәдрәсә бетергән түгел, алар инде Динне дин итеп, иманны иман итеп танып, Коръән сүрәләрен укый белүче картлар иде. Мин хәтерлим, ул бөтен безнең авылда гына түгел, бөтен тирә-якта шулай иде. Никах догасы укый башлаганчы, шытырдатып бөтен капкаларны, бөтен ишекләрне биклиләр иде. Ни өчен анда инде усал бер апаң була, ул инде олы яшьтәге җиңгә була, ул җиңгә беркемне дә кертми дә, чыгармый да. Ике яшь парның арасында җил дә үтәргә тиеш түгел дигән менә шушы гыйбарәгә ышанып, җил дә үтәргә тиеш түгел. Шуңа күрә бөтен кеше белә, авылда бөтен кеше белә, бүген монда никах, әле бит башта никах, никах уку үзе, анда без катнашмадык. Без катнашмадык дигән җөмлә безне табанга утыртмыйлар иде. Без утырдык каядыр анда, мин инде апамнар белән утырам, ирем анда табынның бер читендә, ул инде ир-атлар гына. Бездән инде теге чыкы-чыкы килеп, мин хәтерлим, кечкенә кызым җөгереп чыкты, апа, хәзер синнән ризалыкны сорыйлар, дип. Әлбәттә, аның үзенең матурлыгы, үзенең кәефе, үзенең гаҗәп кызыклы традицияләре бар. Бу традицияләр китеп бара. Китеп баруларын мин, мәсәлән, начар дип исәпләмим, ул табигый китеп бара. Ни өчен? Чөнки тормышыбыз мул. Һәм инде безнең бит татарга хас, Җәлил хәзрәт һәрвакыт сүгә бит инде ифтар, мин һәрвакыт аның сүзен әйтәм, ифтар мәҗлесләрен сез болай итеп, ризык әрәм итеп, моның кадәр әзерләргә тиеш түгелсез дигән җөмләне. Ләкин без бит инде татарның бит, кем әйтмешли, мин булдырам дигән җөмлә бит ул безнең акылыбызда гына түгел, безнең холкыбызда утыра. Табынны никадәр зур итеп, бөтен нәсел-нәсәпне күрсәтеп, кыз ягы, менә хәзер мин аңа беркадәр кул куям, чөнки безнең менә бу кафеларда утыра, үткәрелә торган никах табыннарында, мин аны никах туе дип әйтәсем килми, никах табыннары дип әйтәсем килә. Чөнки без табын сүзенә дә бик зур мәгънә салабыз. Никах табыннарында минем булганым бар һәм анда мин сокланыплар куям, Кыз ягы шуның кадәр затлы итеп үткәрергә тырыша, менә безнең нәсел. Без сезгә нинди нәсел кызын бирәбез. Анда без бербөтен дигән сүзләр ишетәм мин, мин шуңа сокланам. Кара әле, бу бит безнең татарның акылындагы нинди зур мәгънәгә әверелеп бара. Менә моны мин алып баручыларга, никах табыннарын алып баручыларга әлеге тәртипкә кертер идем. Һәм инде Тәртип радиосы тәртибенә дә кертер идем. Ни өчен? Чөнки никахта туй мәҗлесе ул башкарак. Никах мәҗлесендә кыз ягының никадәр булдыклы, бердән. Икенчедән, кыз ягының никадәр бербөтен. Без. сезгә шундый кызыбызны бирәбез, ләкин сез күреп торасыз, безнең кызыбызның артында нинди зур нәсел тора. Сез шушы үзегезнең нәселегезне үстерер өчен, килен бит ул яңа нәселнең дәвамчысы булып килә. Безнең халык тиктән генә, Көл булмыйча, гөл булып булмый дигән гыйбарәсен кулланмый. Ни өчен? Чөнки килен кеше ир ягының көле булганнан соң гына ул гөлгә әйләнә. Көл булу нәрсә дигән сүз? Син шушы нәселнең бөек бер мәгънәсен тотып торучы иң төп бер хатынга әйләнәсең. Кайчан көлдән гөлгә әвереләсең? Балаңны үстереп җиткереп, менә син кыз биргәндә. Син инде гөл. Син бу нәсел кызы. Син теге атаңның, атаны, ата-анаң нәселе түгел, син хәзер үз кызың, менә шушы гаиләдә туган, шушы гаиләнең дәвамчысы булган, син ирнең нәселен зур иткән, Ир ирнең нәселен беренче урынга куйган. Аш булган җиреңдә таш бул дип озатабыз без кызны. Хәзер дә озатабыз. Хәзер дә шушы җөмләне әйтәбез, чөнки безнең өчен, ата-ана өчен, бер генә ата-ана да кызын барып кайтыр өчен кияүгә бирми. Ә безнең без белеп торабыз, бүгенге көндә барып кайту шактый күп. Ә барып кайтмас өчен нәселеңнең аклыгы кирәк бит. Без сине нинди зур нәсел белән Ничек зурлап кияүгә бирдек! Сабырлыгың да җитәргә тиеш. Иреңне, иреңнең нәселен зурлавың да җитәргә тиеш. Еш кына ир нәселен зурламау аркасында, үзеңнең көл булырга тиешлегеңне аңламау аркасында низаглар килеп чыга, теге савыт-саба ешрак шылтырый да һәм ул шылтыратучы, ипләп кенә җыючы ханым урынына доңгыр-доңгыр китерүче әдәпсез хатын кулында була. Менә мин шуңа күрә, әгәр дә инде сүземне йомгаклап, җөпләп әйтергә теләгәндә, без инде халкыбызга сез кафеларда үткәрергә тиеш түгелсез дигән җөмләне әйтә алмыйбыз. Ул шулай үткәрелә инде. Шундый хәзер яратам, аны безнең тамадалар кертте бу моданы. Никахка килгән кода-кодагыйлар күчтәнәчен хәзер кода-кодагыйлар ягыннан килгән ир-егетләр парады бит. Казлар чыга. Һәм ул ир-егетләр парады. Анда хатын-кызны бастырмыйлар хәзер. Ул шулкадәр матур, бәлки ул калырга тиештер. Мин үзем шундый сокланам. Тезелеп басалар, кызның кияү ягы. Менә нинди гөрне бирдең, нәселгә, кияүгә кызыбызны бирәбез, анакларыбыз шушындый булыр дигән өмет белән сокланыплар карап куясың, шунда ук белешәсең, төртешәсең. Никах булсын өчен әле бит яшьләрне таныштырырга кирәк. Яшьләр танышмаса никах булмый дигән сүз бит инде. Менә без шул өлешенә кереп киттек. 2010 нчы елда беренче татар халкын таныштыра торган үзәкне оештырдык. Һәм инде бүгенге көндә бүген бүген безнең мөслимәләр берлекләре һәрбер районда алар җитәкче дә, яучы да. Ике рольне дә башкаралар. Безнең группалар, чатлар бар. Анда көн саен диярлек алар менә шул авылда шул җегет өйләнмәгән, бу районда шул кыз кияүгә чыкмаган дип хәбәрләрне җиткереп торалар. Менә шулай булгач, безнең эшләребез алга бара. Һәм инде чатларда менә безгә теркәлгән яшьләрне без татарча аралашыгыз дип үгет-нәсыйхәтләрне җиткерәбез. Ник сездән туачак балалар Мама, папа дип сезгә эндәшмәсеннәр дип, менә шуннан башлап җибәрәбез үзебезнең эшне. Алар татарча аралашмаганы да өйрәнә башлый. Шусы куандыра. Инде менә никах турында да сөйләшүләр алып барабыз, чөнки никахсыз кыз балага үзеңә ир кулы тидермә дигән Фикерне җиткерәбез. Никахтан соң мөмкин. Ә никахка кадәр сөйләшеп кенә утырыгыз. Һәм үзеңнең дәрәҗәңне шулай син күтәрәсең. Һәм ул җегеткә син кирәклеме, юкмы, шуннан беләсең. Менә шул фикерләрне дә җиткерергә тырышабыз. Һәм инде әйтер идем, 2010 нчы елдан алып, өч меңгә якын кеше безнең менә үзәкнең ярдәме белән үзләренең парларын табып, Аның 80 проценты гаиләне саклап кала. Шул шул статистиканы да әйтим, чөнки ул безне куандыра. Аерылышучылар бар, бик сирәк. Анда да бик ашыгып никах кылучылар. Ашыгып кемдер бер-берләрен белеп алмый шул вакытта. Ә инде безнең таләп, безнең теләк, алар бер-берләрен әйбәт белешсеннәр, аңласыннар. Инде танышкач бит һәрберсе Үзләре уйлап тудыра, менә акылда ул образны. Үзләре уйлап чыгара. Менә ул миңа шулай әйтте, ага, значит, ул шундый әйбәт кеше бит инде дип, фикерне үзе кыз бала да, ир-ат та үзе уйлап чыгара. Ә ул кешенең ниятен, аның хисләрен белми дә әле. Шуңа күрә без инде аңлатабыз, менә яхшы якларын күрә беләсез икән, тырышыгыз аның кимчелекләрен дә күрергә. Чөнки кимчелекләрне кабул итә алганда гына син ул кеше белән яши аласың. Күбесе бит карап торабыз, ул безнең үзәктән түгел, менә гомумән әйткәндә, никахтан соң бит күзләр ачыла. Никахка кадәр анда бик әйбәт кенә күренеш. Мәхәббәт тә шунда, хисләр дә шунда. Никтер никах укыганнан соң хисләр юкка чыга. Инде шул юкка чыгаручыларга сорау бирәбез, нишләп син никахны укыттың, нишләп карамадың, нишләп күрмәдең диясең дә, менә мин җүләр булган дияләр бит инде. Менә шулай җүләр булмасын өчен безнең бурычыбыз аларга аңлатырга. Хәерле көннәр барыгызга да. Этнографиядә һәм фольклорда шулай кирәк, тиеш, йоласы шундый дип әйтүләр барысы да дөнья чынбарлыгына килеп бәрелә бүгенге көндә. Икенче яктан, миңа калса, гореф-гадәт, йола ул барыбер үз максат була алмый. Әлбәттә, аның глобаль максаты динне, телне үстерү булса да, барыбер дә безнең күзлектә хәзер ул безнең төп мәсьәләне, төп мәсьәләләрнең төп авырткан җиребезнең берсен чишәргә тиеш. Ул да булса, аерылышучылар статистикасын ишеткәнегез бардыр, бик куркыныч. Менә шушыңа хезмәт итәргә тиештер дип саныйм беренче очракта. Чөнки Кадрия ханым әйткән шул ястыкчыларның, мендәрчеләрнең минем бит туйга шушылар да әзерләнде дигән фикере яшьләргә талак дип дип әйтергә әйткәнче 80 кат уйларга бер мәҗбүрият булырга, мәҗбүрият тудырырга тиештер дип саныйм. Ул гарәп илләрендә шулай. Өйләнәм дигән кеше башта бөтен аңа абыйлары, энеләре, бөтен туган тумачалары акча җыеша. Русча әйткәндә, попробуй ул шуннан соң аерылам дип тел авыз ачып карасын. Үзенең үк туганнары бәреп үтерәчәк аны бер почмакка җыеп. Шуңа күрә бездә дә шундый әйбер булырга тиеш, менә шул йолалар үз максат түгел, аларны матур иттереп, менә шунда кешенең күңеленә салып тукта әле, чыннан да шундый нәсел булды, ничек хәзер кызыллык китереп булмый бит инде дип, менә шушы талак дигән әйбергә барып җиткәнче, чыннан да кешене уйландыра торган зур әйбер булырга тиеш. 2016 елда без менә тулысынча алкогольсез форматка күчтек һәм якынча шул вакыттан ике формат барлыкка килде дип әйтә алабыз. Никах мәҗлесе һәм никах туе. Һәм шуннан башлап безнең тарафтан 100 ел саен 100гә якын шушындый мәҗлесләр оештырылу, ул әлеге форматның чыннан да популярлыкка, популярлык казануы турында сөйли торгандыр иде. Һәм торган саен күбрәк алып баручыларның шушы форматка күчүе бу әйбернең чыннан да перспектив һәм үсә баручы икәнлеген күз ал дәлилли. Безнең максат чыннан да алып баручылар максаты менә шушы ук залларда, шушы ук киңлектә юк, бу киресенчә асылга кайту, ул шулай булырга тиеш, аракылы туй, ул киресенчә безнең туебыз, безнең өйләнешүебез сезнең өчен шатлык чыганагы түгел, шуңа күрә менә аракы эчегез дә, шатланып шуның өчен булса да аракы эчеп утырыгыз инде, шатлану хисен тудырыгыз дигән шикелле. Шуңа күрә менә инде бәйрәм индустриясенә килгәндә, монда мөнәсәбәтләр яшерен батырын түгел, ике яклы төзелә бит инде. Монда бер яктан клиент, без аны клиент дип әйтәбез, әйеме? Икенче яктан башкаручы калыбында төзелә әлеге мөнәсәбәтләр һәм музыкага акча түләүче, музыкага заказ бирә дигән әйбер ул барыбер бар. Ләкин шуңа да карамастан барыбер зәвыкны без тәрбиялибез һәм без күрсәтеп, барыбер күрсәтергә тиешбез. Шуңа күрә безнең алда әлеге гореф-гадәтләрне замана шартларына һәм нәрсә дисәң дә шоу һәм тамаша шартларына, калыпларына туры китереп эшләү бурычы куела. Һәм шуның белән бергә яшьләргә шушы теге яисә бу йоланың мәгънәсен, әһәмиятен аңлату да кирәк. Чөнки шул ук менә килен төшерү, анда нәрсә? Анда менә килен кодага, кодагыйлар арасында килен һәм кайнана арасында ниндидер психологик барьерларны бетерү дип кабул итәбез. Без аны шулай дип сөйләгәч, чыннан да яшьләр, ой, әйдә кертик дип әйтәләр. Менә килен төшерү йоласы мисалында бу эштә чыннан да уңыш казанырга мөмкин. Чөнки баштарак куркып-куркып кына тәкъдим ителгән шушы йола хәзер безнең чараларның 80%-на урын ала һәм бу моны тәмле итеп сатарга кирәк, сатарга гына кирәк. Шуннан да ахырдан алар үзләре дә, кара әле, әйбәт булган икән шулай эшләвебез дип әйтә торган булалар. Инде дин, яшьләр дини йолаларга сүз әйтмәсәләр дә, чөнки дини йолалар турында конкрет белүчеләр, мәгълүматлы кешеләр аз, алар аңа сүз әйтмиләр. Шулай тиеш дисәң, милли гореф-гадәтне йоласы шулай дип кенә бәйрәм сәхнәсенә куеп булмый, кызганыч. Аны барыбер дә тулыландырып, режиссура ягыннан баетып, кызыклы итеп, матур итеп, шоу, ут, тавыш белән баетып куелган очракта, менә шул очракта гына, миңа калса, ниндидер уңышка ирешергә мөмкин. Менә килен төшерү йоласын без инде уңышлы рәвештә теләсә кайсы туй концепциясенә кертеп җибәргән шикелле. Моннан кала каз турау, күчтәнәчләр күрсәтү, кайнанага килен чәен әзерләү, Мишәрләрдә исә теге тәм тулы савыттан, тартмадан кайнананың бүләген эзләп алу шушындый күренешләре бар икән. Яисә киленгә алъяпкыч бәйләү, анда күчтәнәчләр күрсәтү дигән шушы милли йолаларны да тулы канлы режиссура калыбында күрсәтсәк, бик тә отышлы, бик тә матур булачак. Инде, чөнки нәрсә генә дисәң дә, бу без алып баручылар мәнфәгатендә. Теләсә кайсы инде мәгънәсез бер интерактив эшләгәнче, менә шушындый мәгънәле, әһәмиятле берәр төрле милли йолага нигезләнгән аутентичный дип әйтәбез инде бер әйбер эшләү, ул безгә үк файдалы, ул кунакларга ук кызык. Рус милләтеннән булган кешеләр ул интерактивларны инде йөзләп күбрәк алар, алар аннан туйганнар, аларга менә шушы кайракта никахка да киләләр. Курс кызлары, гәрчә аларның мөмкинлеге бар иде, никах беткәч, сый табынлы өлешкә генә килергә. Без алар белән сөйләшәбез, бетәм, сез аңладыгызмы соң берәр нәрсә, никах гомумән татарча? Аңламасак та, безгә шушыны күрү кирәк бит, диләр. Безгә шунысы кызык иде, диләр. Менә аларга шушындый аутентичность дип әйтәбез. Менә шушы әйбер кызык һәм без алып баручылар мәнфәгатендә шушы аутентичны, аутентиклыкны күрсәтү. Шундый матур зур бәйрәмдә утырабыз, күптән хыялланган бу матур мизгелләргә. Чөнки үзебезнең менә шушы никах алып бару елларын искә төшереп утырсак, мин инде беренчедән Алла рәхмәт яусын дип әйтәсем килә Җәлил хәзрәткә. Беренчедән менә шушы хәләл форматны, хәләл туй, хәләл никах форматын безгә күрсәткән, өйрәткән һәм броненосец шикелле бозны ярып йөргән кеше Җәлил хәзрәт. Чөнки ул 90 нчы елларда ук безгә хәләл туйны менә шулай алып барып була, егетләр дип аңлаткан кеше. Әлбәттә, ул әйтеп китте бит менә бүген, 2004 нче елны Ильясның туен алып бардым дип. Безнең авыл өчен генә түгел, бөтен Мамадыш районы өчен бик зур чара булды бу. Чөнки кеше Җәлил хәзрәткә биш, алты сәгать авызына карап утырды да, аша, ашыйм, ашамыйча да калды. Чөнки мондый форматны халык күптән көтә иде. Дөресен генә әйткәндә. Менә 2004 нче елдан мин шушы форматка үзем гашыйк булдым. Кара әле, мин әйтәм, дини егетләребез үсеп килә, студентлар, шәкертләр, мәдрәсәләрдә күп кенә укып чыгучы егетләребез, кызларыбыз бар. Алар бит инде ничек тә булса никахлашып, хәләл форматны сайлаячаклар дигән уйлар белән шушы никах туйларын алып барырга алындым, Алла рәхмәте белән. Дөресен генә әйткәндә, менә чагыштырып карасак хәзер, 2005, 2010, 2015, 2023 нче елларны карасак, монда җир белән күк аермасы. Элекке вакытта кызларга киергә кием дә юк иде. Хәзер намаз укымаган кеше дә мөселманча киенә. Элек хәләл колбаса юк иде, хәзер колбаса, хәләл колбасаны башка диндәге кеше дә ашый, хәләл иттереп. Һәм шулай ук төрле-төрле әйберләр бар, төрле-төрле чагыштыру, чагыштырулар бар. Шуңа күрә дә менә милли гореф-гадәт һәм дини кыйммәтләр белән чагыштырып караган вакытта, аның кайберсе инде милли гореф-гадәтләрнең мәҗүсилектән калган гадәтләр дә бар. Менә, мәсәлән, мин, мәсәлән, үземнең күргәнем бар, егет белән егет белән кызны никахтан соң өйдә калдыралар да, бикләп, Бөтен әти-әнисе, күршеләре башка өйгә кереп куналар. Һәм аннан соң иртә белән инде егет белән кызны мунчага кертеп җибәрәләр. Ир белән хатынны инде. Аннан соң коймак белән каршы ала әти-әнисе. Ничектер менә шундый формат та яшәп килә иде. Хәзер бу формат кайбер районнарда бар, кайбер районнарда юк. Аның кайберсе безгә бит чит, чит милләттән дә кергән гадәтләр бар. Шуңа күрә менә берсендә шулай туры килде, мин 2012 нче елны Шәһри Казан газетасында язып та чыккан идем, Хәләл тамада мәктәбе кирәкме дип. Хәләл тамада мәктәбе кирәкме? Ни өчен? Чөнки безнең Алла рәхмәте менә шулай пар бик яхшы пропаганда башланды, хәләл туйлар алып бару, никахлар алып бару һәм шулай ук инде төрле-төрле менә мөселманча ашлар алып бару турында. Шуннан соң безнең, Аллага шөкер, күп кенә тамадалар теге хәрам Туйлар дип әйтимме соң инде, хәрам бәйрәмнәрдә алып бара торган тамадалар, тамадалар күчә башлады хәләлгә дә. Иртә белән хәләлдә эшлиләр, кич белән хәрамга китәләр. Мин инде, мин инде, мин инде шундый сорау бирдем, Диния нәзарәтенә кереп, хәләл комитетка, әйдәгез, хөрмәтле хәзрәтләребез, хәләл комитет бар, хәләл комитеттан сертификат бирә башлыйк әле үзебезнең хәләл тамада, хәләл алып баручы егетләребезгә сертификат дип. Ни өчен? Чөнки үземнең шул хәтле берсендә гарьләндем, менә берсендә кердем, Туйга үзем кунак булып. Никах вакытында егет ягыннан һәм кыз ягыннан ике яктан да шәм яндырдылар. Шәм яндырдылар да инде, сезнең гаилә учагыгыз менә хәзер учак була дип, бер учакка инде, бер шәмгә аны аннан соң тоташтырып, сезнең гаилә учагы барлыкка килде дип, никах вакытында шушы йоланы эшләделәр. Ә бу йола каян килеп чыккан? Бу йола килеп чыккан безнең йә ул мәҗүсилектән, йә ул христианстводан кергән. Аны бит никах вакытында алып барырга тиешле тамада аны алып барырга белергә тиеш иде. Никах вакытында бу әйберләрне кертергә микән, кертмәскә микән дип. Ягъни безнең менә кытлык башланды никах бәйрәмнәрен дөрес алып бару буенча. Шуннан соң менә Аллага шөкер, Инде күп кенә тамадалар шушы форматка күчә башладылар, Алла рәхмәте яусын. Күп кенә, күп кенә менә хатын-кызларыбыз да, ир-атларыбыз да, хөрмәтле егетләребез дә, бик зур рәхмәт, менә шушы форматны бергә-бергә алып барабыз. Сүз дә юк, аның сүзе булды. Теге, миңа да күп каршы әйттеләр, Ильяс, син монда монополия ясыйсың килә икән, үзең генә алып барасың килә икән дип. Мин бит бөтен бәйрәмгә дә бара алмыйм. Мин бүген бер, бер бәйрәмдә эшлим икән, ул көнне бит дүрт бәйрәм була. Барыбер аны кем дә булса алып барырга тиеш. Шулай бит? Ул бит инде булырга тиеш инде менә бергә-бергә күмәкләшеп шушы никах бәйрәмнәрен ул беренче чиратта ул беренче чиратта мөселманча да булырга тиеш. Икенчедә, икенче чиратта татарча милли, өченче чиратта ул менә шушы никахтан соң кеше өенә кайтып шушы булган матур бәйрәмне өенә, балаларына аңлатырга тиеш. Чөнки бу формат безнең халкыбызга кирәк ди. Аннан соң менә күп кенә вакытта яшь егет һәм кызлар белән сөйләшкән вакытта без инде аралашабыз бит. Аралашкан вакытта сезгә нинди формат кирәк дип сорыйбыз. Мин әйтәм, менә безнең әйтәм өч төрле формат бар. Беренчесе никах форматы, ягъни никах укыла да, аның белән бәйрәм бетә. Икенчесе инде мөселманча татарча никах. Ягъни монда мөселман гадәтләре дә була, һәм инде татар гореф-гадәтләре дә була. Өченчесе инде никах туй форматы, хәләл туй форматы. Ягъни монда мулла булмый, монда инде өстәл өстендә хәләл ризык һәм башкасы инде башка теге светский туйдагы шикелле бәйрәмнәр белән бергә үрелеп бара торган бәйрәм була инде. Шуңа күрә дә менә бу әйтәсем килә, менә бу җыелуларыбыз безнең бер без бер-беребезне аңлап, менә шушылай алга таба да Тормышны шушы өстәл артында хәләл булырга тиеш һәм татарча булырга тиеш дигән сүзләр белән алга таба алып барырга насыйп булса иде. Иң читен әйбер нәрсә дип әйтим инде. Иң беренчесе, менә никах диелгән икән, димәк, бу милли йола гына түгел, бу дини чара булып тора бит инде. Шулай бит инде, никах дигән сүз кергән икән, бу дини кагыйдәләр монда үтәлергә тиеш. Менә аерылу дигән сүз килеп чыкты. Аерылу дигән сүз килеп чыкты. Бүген күп. Шуның хәтле күп, әйтеп аңлата торган түгел. Чәчләрең үрә торырлык. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм никах табынында теләгән теләкләр кабул була дигән. Аның бүтән табыннардан өстенлеге бар. Авыз ачканда теләк кабул була, никах табынында. Әмма ике шарты бар. Берсе андагы кешеләр тиешле киемнән булырга тиеш. Менә бу никах табыны, никах туе дигән туйда яулыксыз утыручылар бар. Мин, мине күргәч инде йөгерешәләр. Мине күргәч инде. Мин Маяковский буржуазиягә барган шикелле карыймдыр инде. Анда бит инде әле яулык кына түгел, кыска җиң. Тиешле киемнән утырмый икән кеше, димәк, мондагы бөтен теләгән теләкләр нәрсә була инде? Җилгә оча бит инде, бушка менә. Менә аракылы туйдагы шикелле. Анда икенчесе өстәлдәге ризык хәләл булырга тиеш. Менә Ильяс әйтеп китте, бүген, Аллага шөкер, хәләл ризык табу проблема түгел, әмма барыбер бу әйбергә җитди карамыйлар. Мин бер элегрәк инде, мин бик күптән инде колбаса дип, ул вакытта хәләл колбаса юк бит инде. Ни чыгардылар? Салат бар бит ә, зимний салат. Әйдәп алыгыз. Колбасасы хәләлме? Ярар, алдылар инде мин никах укыганда. Ә көлешә-көлешә теге баштан миңа яшереп-яшереп чыгаралар бит инде, теге башта итеп чыгаралар. Алар аерылышты инде. Менә бит, менә сез шушыны нечкә генә итеп, матур гына итеп бирегез мәкаләләрегездә. Менә бит инде ул син никах диеп килдең, болар бергә яшәсен дип килдең һәм иң беренче ул бит инде миңа гына кирәк түгел, теге ул кызның яулык бәйләп утыруы миңа гына кирәк түгел. Менә монда утыралар бит яланбаш, мин бер сүз дә әйтмим теге. Әмма ул никах табыны. Анда бит инде яланбаш утырды, теләк кабул булмый. Хәзер ризык булды, теләк кабул булмый. Бу никах укылды ни, укылмады ни? Юкка чыкты бит инде ул. Менә бу ике әйбергә. Әйтерсең, ул яулык минем өчен генә кирәк. Хәзер синең эшең кайчан бетә әле дип, мине теге алып баручылар шундый грубыйлары бар, сертификат бирү ягына мин тоже шулай ук риза инде. Тик 15 минутта тиз генә. Бүген шуның хәтле автоматка әйләнде ул никах. Бигрәк тә шәһәр мәчетләрендә 15 минут я 20 минут саен график белән теге солдат сабына тараткан шикелле никах таратып утыра. Аннан чыгып китәләр дә, я мулла никахын капшап китә дә, иң беренче хатын-кыз яулыгын салып ташлый. Аннары китә инде. Ул бит инде теләк телисез анда. Ул бит никах та дога, теләк тә дога. Менә син кабул буласын белми торып дога кыласың. Менә моны ничектер яктыртырга кирәк, мөһимлеген кешегә аңлатырга кирәк. Икенчесе, менә Наилә аны яратмый инде. Теге зур мәһәр дигән әйберне, чөнки аның кызлары юк, малай гына. Җегетләргә авырлык китерәсез, ди. Менә мәһәр мәсьәләсен матур итеп күтәрергә кирәк. И муллалар зур мәһәр сорыйлар, ди. Безгә бирмиләр бит аны ул мәһәрне. Ул безгә кирәк түгел бит ул. Әмма ул, менә Президентыбыз әйтә, аерылу процессын катлауландырырга кирәк, ди. Мәһәр үз урынында булса, аерылу процессы кабатлана. Менә кыз сорарга килде җегет белән, җегетнең әти-әнисе, кыз сорарга килде. Монда кызның әтисе утыра. Мәһәрне бит кызның әтисе билгеләргә тиеш. Кызының белеменә, нәселенә, булдыклылыгына карап. Менә кесәдә бар бит менә бу әйбер, менә. Моның бер меңлеге дә бар, 100 меңлеге дә бар. Кесәдә бер меңлеге булганда иш капшап карыйсыңмы, 100 меңлеге булганда. 100 меңлеге булганда югалтасың килми бит. Теге бер меңлеге әй төшеп калса яман. Тагын алам, ди. Проблема юк, ди. Менә мәһәр ул табында чыгап бирә, чыгарып бирә торган гына әйбер түгел. Менә кыз сорарга килделәр, кызның әтисе әйтә, кияү, сөйләшәләр бит инде анда. Аның кияүнең мөмкинлеге бүген булырга мөмкин, булмаска мөмкин. Ул булган, һөнәрле бер дигән тәртипле җегет икән, ул бит киләчәктә тормышын алып бара ала, проблем юк. Сөйләшәләр, әйтик, менә табында син бер җегерме-утыз меңлек бирәсең. Чөнки анда өч-дүрт меңлек я бер меңлек, ул бит инде җегетнең шулай ук дәрәҗәсен күтәрми. Алай-болай минем кызымны аерсаң, бер миллион бирәсең, ди. Монысы нидә тора теге? Асылынып тора. Бүген миңа шалтыраталар, миңа ачу чыккан да, ди, хатынга талак дип кычкырганмын, ди. Әйтәм, аны бит инде ачу чыкмаганда башта күтәрми булмый, кычкырмыйсың бит инде ачу. Ә менә талак дип кычкыргач, бер 500 мең бозау акча чыгарып бирсәсе булса, ашыгып кычкырыр идем. Я бер миллион бирәсе булса. Менә әти-әни кызын үстерә, үстерә дә, менә бердәнбер халык без, бездә кызларның бәясе юк. Шуңа бөтен халык безнең кызларны пробага ала. Ә, ошамаса җибәрермен, ди. Чөнки бернәрсә югалтмый. Теге бер миллион акча биреп җибәрәсе булса, уйланыр иде. Менә нинди авырлык китерә. Һәм икенче хатын мәсьәләсе сөйләшергә тиеш. Минем кызымның рөхсәтеннән башка икенче хатын алмыйсың. Шарт. Аның үзенең шартлары бар. Мин үземнең никах кенәгәсенә язам. Шартын да язам, нәрсә бирәсен дә язам. Күп вакыт. Менә ул җегеткә бу зур мәһәр, ике бүлмәле квартир куябыз, күп вакыт теге. Икенче хатын аласың икән, ике бүлмәле квартир бүләк итәсең хатыныңа. Аннан аласың. Менә аның җегетләре бар инде. Икенче хатын алмаса, я булмаса хатынына талак дип кычкырмаса, мәһәр берәр авырлык китерәме? Китерми бит. Просто ир кешегә хатынын аермаска кирәк, һәм икенче хатын алмаска кирәк. Бу мәһәрнең бер миллионмы, ике миллионмы? Гарәпләрдә бит харап зур ирләр теге. Я булмаса зур итеп байлыгы бар, 100 меңлекме, 200 меңлекме машина бирде, я акча бирде. Хатын әйтә, мин, ди, аерылам, ди, сине батырасым килми, ди. Кая чыгарып куй әле мәһәреңне өстәлгә башта. Ул алганда гына кешенекен аласың. Биргәндә үзеңнекен. Ул да бик тыпырчынмый, теге синең өч тиенлек алган, мә, киттем. Менә шуңа күрә менә бу нечкәлекләргә дә әзрәк игътибар итәргә кирәк. Ул җегетләрне кимсетү, аларга авырлык китерү түгел. Менә бит инде шуңа күрә менә үзбәкме, таҗикме, кыргызмы, ул бит теше чыкканнан акча эшли, эшләмәсә, ул мәһәр бирә алмый, тиешле бүләген бирә алмый. Аңа үзе хөрмәт иткән бер генә әти-әни дә кызын бирми. Һәм инде икенчесе, никах вакытында, 25 кә җиткәнме, 26 га җиткәнме, 22 дәме җегет кеше өйләнә, булачак хатынына чын матур бүләк тә бирә алмаган ир кеше ничек киләчәктә гаиләсен алып барыр? Уйлап караганыгыз бармы? Шунда бер тапкыр туена чын булачак хатынына менә әти-әни үстергән, укыткан, аңа әзерләп биргән, шуңа чын иткән бер бүләк бирә алмаган ир кеше ничек киләчәктә гаиләсенә карар? Мәхәр бирнә сүз булды, мәхәр. Чынлап та шулай ул, менә без 100 хатын-кызны җыеп регионнардан Пенәгәр мәчетенә алып барып, Андагы элекке Киров өлкәсенең элекке мәхәргә нәрсәләр әзерләнгән, элекке документларны кузгатканнар да инде, мәхәргә ничек, килешү төзегәннәр хәтта. Мәхәрне кызны алганда гына түләп бетерәлмәгән егет яза торган булган, шушы-шушы елның шушы аена түләп бетерәм, биреп бетерәм дип. Менә ул бик нык кирәкле әйбер булган, менә хәзер шуңа да Җәлил хәзрәт әйтте инде аны, авырайтырга тиешбез, аерылышу санын киметү өчен дип. Һәм аннан соң бирнә әзерләү кызлар, менә миңа КФУда укытып алырга туры килде бер-ике ел. Менә минем бер студентым монда утыра, үзе килеп әйтте әле бүген. Менә ул вакытта без кызлар белән сөйләшә идек, 74 кыз иде алар, бер егет иде. Шунда мин сорау бирәм, кызлар, кайсыгызның бирнәсе әзер әле дип. Бирнәне белмиләр дә. Кыргызстаннан килгән Майя имәле ул, кул күтәрде, минеке әзер ди. Менә кыргызларда бар, төрки халыкның башкасында, бездә юк. Апа, нәрсәгә аны әзерләргә, нәрсә чигәргә аны, ди, ул базардан чыгасың да, аласың да, тутырасың да алып барасың инде, диделәр. Ул бит аның өчен бирнә кертелмәгән, кызны эшкә өйрәтү дә була монда, бөтен, бөтен нәрсә искә алынган монда бар нәрсә дә. Әлбәттә, без инде нинди генә мәҗлесләр күрмәдек, нинди генә никахлар, кияү-киленнәр күрмәдек, нинди генә. Ләкин барысы да бер нәрсәгә килеп терәлә. Тәрбия дигән нәрсә бар. Тәрбия. Безнең милләтебезне нигез итә нәрсә? Дин нигез итә безнең. Тел нигез итә. Аннан соң йолалар, әлбәттә. Шулар арасында җыр да, күңел ачу да. Әгәр менә шуларның берсе генә булса да, киленнең я кияүнең сеңеп калган булса тәрбиядә, ул, әлбәттә, ул тартылачак үзебезнең дингә, үзебезнең милләткә. Безнең бит шушы аралашып аран утыруның мәгънәсе нәрсәдә? Дин белән милләтне берләштерү, шулай бит? Әлбәттә, дин үз урынында булырга тиеш. Ләкин шулай ук менә бит төрле илләр, карагыз, нинди генә илләр юк. Бөтенесендә дә бер үк дин, ләкин һәрберсе аерылып тора. Менә бездә, безнең дә мәҗлесләр, менә шул никах мәҗлесе аерылып торырга тиеш. Менә без инде практик яктан шуларны булдырырга тырышабыз. Менә безнең йолаларны, Фәнзилә ханым да, әнә нинди генә фикерләр әйтелмәде. Нинди генә йолалар юк. Шул хәтле бай. Аны карый башласаң, һәрбер авылда, һәрбер төбәктә үзенчә уздыралар. Ләкин уртаклык бар. Безнең максат, менә шушы йолаларны авыл форматыннан, менә шушы кафе форматына кертергә. Ничек эшләргә? Ну, мәсәлән, шул ук киленгә су юлын күрсәтү. Сез, сез беләсез, күргәнегез бар. Ничек инде шушы форматны кафе форматына кертергә була, мәсәлән? Киленгә су юлын күрсәтү. Ләкин мактау йолаларын ничек эшләргә була? Менә уйларга кирәк аны, ничек нигезенә, мәгънәсенә зыян салмыйча гына шушы форматка кертергә. Менә бу якны да карарга кирәк. Менә ул яктан була, дини якта, безнең йола ягында берләштерү була. Бу безнең беренче түгәрәк өстәл булды. Бу дәвамлы эш, бу татар никахы дигән ул теге шыпырт кына итеп әйтәбез инде, ул зур проектның башы бу. Ләкин менә шушылай киңәшләшеп бер матур нәтиҗәгә килербез.